Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыруы. Біреулер үшін күн бір мезгіл кебек узада китә, икенчеләр тизрәк иртәгә җитсен өчен дип сәгатьләр саны. Ә без һәрберегезне кабат Манзара тапшыруында сәламлыйбыз. Шулай итеп, вакытны җиткерә алмаучылар бер мезгелдә туктап, дөньяның матурлыгын күрсен иде. Ә сәгатьләр санаучыларга вакытны ашыктырмагыз, тормышның һәр минуты кадерле диясе килә. Biz bugün Milli Kitapxanaga kildik. Kitap сөйшеләрнең Мәккәсе менә шушында инде. Яшьләр хәзер нинди китаплар укый, шуны сорап китик әле. Кукмара районында урнашкан гүзәл табигатьле Алыяз авылына барып кайтырбыз. Уңган булган кешеләр белән танышырбыз. Бакча шырыгырлы. Күбебез хәзер бакчада эшләп йөрибез. Һәм кызганычка каршы кайберләребез шундый фикер йөртә. Әгәр без бакчада, димәк без физик күнегүләр белән шөгыльләнәбез дигән фикер бар. Язучы шагыйрьләр илһамны каян һәм ничек ала? Мингәр авылында булган очрашуда безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Җәй табигатьнең иң матур төсләрен җыйган ел фасылы. Моны авылга кайткач аеруча яхшы аңлыйсың. Авыл турында сүз башлаганбыз икән, сезне Кукмара районының Алыяз авылына чакырабыз. Ул бәрәкәтле, иманлы татарның бәгыре теркәлгән Казан арты ягындагы Кукмара җирлегендә. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, Саба районында да Алыяз авылы бар. Уңган тырыш халык яши Алыязда. Йорт җирләренең төзек, таза, урамнарының чиста, тәртиптә булуы үзе бер дәлил. Һөнәрле халык. Шуның нәтиҗәсендә хуҗалыкта да эшләр, йортларында бик күп тирлек асрыйлар, төзелеш белән дә шөгыльләнәләр, йорт җирләре дә матур, төзек, һәрберсендә машиналар. Халык мул тормышта яши, Аллаһка шөкер. Хуҗалыкта инде бүгенге көндә хуҗалык үзе алып бара, үзенең җитештереп саткан продукциясе хисабына яши. Һәм инде хуҗалык кассында акча булгач, һәр вакытта инде үзебезнең картларыбызны уллар көнендә, аннан соң инде сугыш ветераннарын бәйрәмнәрдә үзебезнең эшчеләрне дә бүләкләр белән куандырып була безнең. Аллаһка шөкер. Халык көннәрле үзләре дә күп итеп мал асрыйлар, итек басалар, балта эшендә, кала эшендә һөнәрле булгач, югалып калмыйлар. Яхшы сауда яшиләр. Авылда мәктәп, балалар бакчасы, кибетләр, пекарня, мәдәният йорты бар. Республикада беренчеләрдән булып электр көтүчесен булдырганнар. Һәрбер яңалыкны отып калырга тырышабыз, үзләштерергә. Ул бездән бигрәк халык үзе дәгән актив яши, интернет селтәрендә булмасын, һәрбер яңалыкны электрип калырга тырыша инде. Үзенә күрә инде менә бу электропассок дип әйтәбез инде. Көтүлекләрдә хәзер 4 авылда да кулланыла. Алар халыкка бик күп җиңеллек китерә дип әйтәсем килә, чөнки инде 3 көтүче көне буе эштән калып инде көтү көткәнче менә шул электропассоклар ярдәмендә маллар читкә китмичә иркенләп үзләре генә йөриләр дип әйтәм. Булар бүгенгесе, әүткәнгә күз салсак, бу хакта безгә озак еллар авыл советы секретаре булып эшләгән, авыл тарихын барлауда зур өлеш керткән Зөлхәбирә апа Якупова сөйләде. Менә шушында бер елгасы бит. Шушы бер елгасында су авылга кадәр килгән, күп кар күп булган. Алыяз дип сөйләшәләр ягыннары. Менә монда Паралин-Науш Норма елгасы бар. Шул Норма табагында Алыяз булган, остарак. Шуңа Науш Норма булган аның элекке бер исеме. Революциягә кадәр дә безнең Алыяз авылы Науш Норма Вятка губернасы. Һәм ул Малмыш иязенә Күкшел волостына кергән. 1811 елда мәсәлән безнең 19 гасыр бит, 93 хуҗалык булган. 1884 елда 255 хуҗалык булган. Шушы Науш Нормада, Алыязда. Ну, безнең төп документта хәзер Алыяз булып йөри. Авылга 13-нче гасыр ахыры, 14-нче гасыр башларында нигез салынган дигән фаразлар да бар. Элеккеге авыл урыныннан җир сукалаганда
көн күреш әйберләре, эш кораллары табылган булган. Бер вакыт радиодан Минтимер Шәймиевның авыл тарихларын үзебезгә язарга кирәк дигәнен ишеттем дә, шул миңа этәргеч булды ди ул. Укытучылар, укучылар авыл халкы ярдәме белән күп материал туплыйлар алар. Зур хезмәтнең уртак тырышлыкның нәтиҗәсе булып, менә шушы китап дөнья күрә. Биредә тупланган мәгълүматларны бер сүрәттә генә сөйләп бетерерлек түгел әлбәттә. Бакча сезоны герлим, көне буе эшләсәң дә эш җитәрлек. Ул чүп үләннәре дисеңме, су сибү, помидор үсентеләрен, аларны күчереп утырту эшнең бетәсе юк. Арып талып игә кереп ятканны сизми дә каласың. Менә шулай арып талып бөтенләй йыгылыр дәрәҗәгә җиткәнче йога күнегүләрен эшләү файдалы дип әйтә белгечләр. Ләкин чыннан да безнең шартларда йога күнегүләре белән шөгыльләнергә ара калыр микән? Монысын инде үзегез хәл итәрсез, ә без тәкъдим итәбез. Хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар, бакча чоры гөрли. Күбебез хәзер бакчада эшләп йөрибез һәм кызганычка каршы кайберләребез шундый фикер йөртә. Әгәр без бакчада, димәк без физик күнегүләр белән шөгыльләнәбез дигән фикер бар. Әмма дә ләкин ул ялгыш фикерләр. Чөнки бакча эшләре ул безнең сәламәтлекне ныгытмый, кызганычка каршы безнең билләр, куллар, аяклар сызлый. Аны булдырмас өчен бакчадан чыгып качырга кирәк түгел. Көрәк һәм кәтмәнне алып, берничә физик күнегү эшләсәгез, сезнең аркагыз, сезнең организмыгыз сезгә рәхмәт әйтәчәк. Минем янымда көрәк һәм кәтмән юк, әмма дә ләкин мин шундый бауны кулланачакмын. Әгәр сезнең янында кәтмән көрәк яисә швабра бар икән, сез шулай дип тотасыз, сулышны аласыз һәм сулышны чыгарасыз. Шулай итеп 10 мәртәбә ясарга кирәк. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Шулай итеп 10 мәртәбә ясарга кирәк. Сезнең билләрегез, кулларыгыз, җилкәләрегез көчле булачак. Икенче күнегү. Аның өчен без уңга борылабыз, сулышны чыгарабыз. Сулышны алабыз, сулышны чыгарабыз. Сулышны алдык һәм сулышны чыгардык. Шулай итеп 10 мәртәбә ясыйбыз. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Өченче күнегү. Шундай хәрәкәт ясыйбыз. 10 мәртәбә сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Кулларыбыз, җилкәләребезнең авыртуын басар өчен шундый күнегү ясыйбыз. Китмәнне, кәтмәнне, көрәкне шулай артка куябыз һәм алга чыгарабыз. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Сулышны алдык, сулышны чыгардык һәм шулай 10 мәртәбә ясыйбыз. Шушы күнегүләрне көн сайын эшләгез, сезнең бакча эшләре тагын да сезгә рәхәт китерәчәк. Үзегезне саклагыз һәм физик күнегүләргә вакыт табыгыз. Сәламәт булыгыз. Табигатьтә йөрү кешене тынычландыра, уйларын тәртипкә китерә. Шуңа күрә ешрак табигатьтә йөрергә киңәш итәбез. Ә инде сулыклар янында булсагыз тагын да нәтиҗәлерәк булыр. Татарстанда әлхәмдүлилләh сулыклар күп. Идел елгасы, Камаз, Зөя, Була һәм башка елгалар. Яңа гына безнең каналга кушылган барлык тамашачыларга нурлы көннәр, хәерле гамәлләр телибез һәм әлбәттә инде тапшыруыбыз үз эшен дәвам иттерә. Нигә? Апа әйтә тапкырласан, санарта ди бермә-бер. Тик нигәсен ике чыкмый, тапкырланса бергә-бер. Белмим инде, нигә апаның башы җитми шуңа да. Ике чыга бергә-берне, хәтта кушсаң гына да.
Санарга өйрәнәм мин санарга, һәм санарны танырга, нишлә дигән сорауга дөрес җавап табырга, ярдәм итә санарга, мин акул бармакларым, беләм ике кулымда төгәл 10 бармак барын. Нишлә бармакны бөксәм, шул сан алып ташлана, математика фәне бармаклардан башлана. Бергәләшеп җиләк җыйдык кояшлы аланнарда, бушуларым эленеп калды ямь-яшел баланнарда. Тәлгәшләп җыйдык җиләкне, күчтәнәшкә бүләккә. Синең янга кайтам елды җанга җылы кирәккә. Сагышларым бетеп китте, яшьләрем оша кибеп, әбекәем, син бит безнең шифалы һәм бәрәкәтле кояшлы яңгыр кебек. Без әзерлибез табын, китереп бүтін яғын, уртаға қойдық шәк-шәк, шәк-шәк яғына шәшәк, бауырса һәм қыш тілі, ризықлар түрлі-түрлі, сумса, бәліш, ұшпышмақ, гөбідейе һәм қоймақ, барығызға шыға өліш, бар қыстывы һәм бәліш. Бүгінгі дүнияда мәгълүмат технологиялары үсеш алган заманда баланы китапка җәлеп итү шактый катлаулыга әверелә бара. Ни кызганыч, бүген гаиләдә нәфис әдәбият, китап укыган ата-аналар сирәк күренеш. Чөнки китапны телевизор, компьютер, планшет алмаштыра. Ә бит китап белән аралашу гаиләдә башлана. Һәм безнең хезмәттәшебез Гөлнур Габдрахманова нәкъ менә яшь буыннан шул хакта сорашты. Нинди китап укыйсыз? Без бүген милли китапханәгә килдек. Китап сөючеләрнең Мәккәсе менә шушында инде. Яшьләр хәзер нинди китаплар укый, шуны сорап китик әле. Китапханә заллары зур, иркен, якты. Йомшак җиһазларда утырып, яраткан китабыңны гына укы. Шуннан ләззәт ал. Монда студентлар дәрес хәзерли, курс эшләрен яза, ә кемдер бала чагасына китап ала. Кызыма 2,5 яшь, аңа китаплар алдым. Дирек китаплар укырга яратасыз үзегез? Үзебез приключения турында инде татарча. Маҗаралар турында, хайваннар турында. Шундый төрле-төрле. Ә шәхсән үзегез нинди китаплар яратасыз? Үзем психология турында китаплар. Воспитание балаларын воспитание турында. Медицинские, возможно, либо на английском языке какие-то. Медицина буенча һәм инглиз телендә китаплар укыйм. Всего приходим сюда читать именно по медицинской тематике. Күбрәк медицинага багышланган хезмәтләр укырга киләбез. Стоматология белән бәйле, әйтик, хирург стоматологиясе буенча белем алырга киләбез. Ә булай Голодные игры трилогиясын яратам. Детективларда ошыйм. Җинаят һәм җәза китабын яратам. Булачак стоматолог булды әле бу кызлар. Киттек, тагын сорашып карыйк. Река Элис Мур, бестселлер. Элис Мурның Ал елга китабын укыйм хәзерге вакытта. Кызыклы. Бу бестселлер. Гомумән куркыныч сюжетлар яратам, триллерлар. Страшные истории Элвин Шварц. Ә нинди китаплар яратасыз гомумән? Мин роман, триллер, фэнтези яратам. Иң яраткан китабыгыз бармы? Иң яратып укыган китабыгыз? Мин китап яратам Божественная комедия Данте Алигьери. Про ужасов, Клайн, церемонии. Мин яратам детективлар. Һәм триллерлар. Иң яраткан китабыгызны әйтә аласызмы? Минем яраткан китап «Сорвать маску» Синди Шелдон. Научно-популярные, особенно связанные с... Уку белән бәйле китаплар укыйм гадәттә. Фәнни, популяр китаплар. Мин химик университетта укыйм. Бу китапханәдә бик күп китаплар бар. Конспектлар язарга бик уңайлы. Биредә видео дәресләр дә күп. Ә үзем классик әсәрләр укырга яратам. Пушкин, Есенин иҗаты ошый. Нәтиҗәләр ясалды. Хәзерге яшьләр күбрәк детектив, фантастика жанрындагы әсәрләр укырга яраталар икән. Икенче урында классик язучылары әсәрләре. Классика шуңа күрә классикада инде ул.
төрле чор кешесенә актуаль булган темалар күтәрелә. Һәм 3нче урында психология буенча китаплар. Алар да хәзерге заман укучыларының игътибарын җәлеп итә, тормышка дөрес караш тәрбияли. Нәрсә генә укысак та укуны ташламыйк дуслар. Укыганда кеше фикерли, фантазиясын арттыра. Киттем, үземә дә бер китап сайлап алыйм әле. Күптән түгел генә «Сәламәт иртә» дигән бик үзенчәлекле, бик кызыклы проект тәмамланды. Һәм әлеге проект турында сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Татар интернетын үстерү фонды директоры Раил Гатауллин белән сөйләшәбез. Хәерле көн исәнсез. Хәерле көн. Исәнсез. Менә әйтеп киттек «Сәламәт иртә» дигән проект. Менә «Сәламәт иртә» дигәч, мин һәрвакыт ниндидер зарядка күз алдыма китерәм. Бу ниндирәк проект иде? Сәламәт иртә дигәндә, демәк ул сәламәт иртә, чынлапта без инде гимнастикалар иртәнге гимнастика ясаудан башлаудан тәкъдим итәбез. Бик күп кешеләр үзенең сәламәтлеген кайгырта, аеруча инде үзенең сәламәтлеген югалта башлагачтан аңлый күп кенә кеше. Сәламәт иртә проекты безнең моннан 7 ел элек барлыкка килгән иде. 2017 елда, август айында, мин беренчесен ВКонтакте куйдым да, кроссовка идегез, иртәдән башлап кем минем белән бергә иптәшкә йөгерә дип, менә шуннан башлап киткән проект. Әмма ләкин аның асылы нәрсәдә? Чөнки кеше хәзер вакытта аеруча хәзер көн дәвамында менә без инде тизләнә дибез, вакытны бөтенсендә көн дәвамында бик күп эшли, башкара, һәм үзенең сәламәтлегенә, үзенә игътибары аз кала. Һәм бик күп ресурслар кирәк була шушы эшләрне башкарып чыгу өчен. Без инде шәхсән мин бизнес тренерларның тәкъдимнәрен укып, игътибар иткән бар. Әгәр дә иртәрәк торып, йөгереп кайтсаң, пробежкалар үткәрсәң, гимнастика ясасаң, аеруча менә йөгереп кайтуны файдалы дип әйтәләр. Син табигатьтән энергия алып, көч җыясың һәм шушы энергияне үзенең көндәлек эшендә файдаланырга мөмкин дип. Бу чынлапта шитран методика. Мен аны беренче 17 елда, менә 7 ел элек тойдым үземдә. Һәм инде шуннан бері менә яз башында без 11 майда башлыйбыз һәм 21 көн дәвамында яхшы гадәт формалаштырабыз. Үзебездә яхшы гадәт иртә белән торып, йөрт тирәлеме, кайдалар стадиондамы, бакчадамы, бер кая йөгереп кайту дигән шундый яхшы гадәт. Менә бу йөгереп кайтуның маршруты миңа бик кызыклы. Кая кадәр? Республика клиник хастаханәсенә кадәр чабасызмы, якынрак җиргәме? Монда инде әлбәттә кеше саф һава булган җирдә, ягъни ябык түгел, без тәкъдим итәбез саф һавада. Табигатьтә. Монда кеше табигать белән якын булган чагында ул табигатьнең уянганын күрә. Табигатьтә иртән ята кислород, иң саф кислород, һава иң яхшысы суара ул иртә белән. Һәм әлбәттә көч тиреп чыкмыйча көч кирми дип әйтәләр, бит шуның шикелле күпмедер үзеңә усилие куеп, көч куеп, без инде йөреп кайтырга тәкъдим итәбез. Бу вакытта организм әзерләнә, күп кенә эшләрне кабул итәргә, нагрузкаларга әзерләнә, төрле эшләр башкарырга һәм бу йөреп кайтканнан соң Birinci atnasında şartlı katlalı bulur mümkün çünkü iyileşmeyen hem başa ama lakin bir atna bitkeştin hazır vakitte maksatı mene jey devamında küzge kadar yazda bizim adetine formalaştırıp jey buya özünün səmətliğine etibar edip ahır küzge kadar şurayta bir yürü metodikasını özünde sağlıp kalır adetine. Hem de koşuluşlar köp mü? 7 yıl devarında kişiler arta mı? Bizim hazır vakitte kişiler arta. Elbette 100'den artıq kişi bizden finala çıktı. Сәламәт иртә проектында быел һәм без Горький паркында 40-ка якын кеше кемнәр килә алды, иртән белән җыелып йөреп кайттык. Сәламәт иртән хәзер вакытта инде үзенең аның футболкасы бар, үзенең бейсболкасы, үзенең логотипы, ягъни без инде шундый брендированный киемнәрдән бик күп кеше игътибар итеп, безнең проектларга бик күп кеше кушыла һәм без инде сезне дә шушы проектка куштарга тәкъдим итәбез. Бер кайчан да соң түгел, үзем белән шөгыльләнергә, үзеңнең сәламәтлегеңә игътибар итәргә. Алга таба бу проект ничегрәк үсәр, үзгәреш кичерер, нәрсәләр көтә? Нәрсәләр көтә? Иң беренче чиратта безнең Сәламәт иртә проектының аны үзенең ВКонтакте группасы бар. Безнең анда катнашучылар саны артканнан арта һәм катнашучылар саны да арта. Безнең максатлар аудиторияны киңәйтү. Хәзер вакытта монысында безнең Петербургтан, Чувашиядан, Башкортстаннан катнашучылар булды бит. Һәм гомумән татар халкы өчен генә түгел, гомумән һәркем, һәр халык, һәр милләт, һәр кеше
безнең проектка кушыла ала. Без инде аны нигездә татар телендә алып барабыз. Рус телендә дә безнең мәгълүматлар урнаштырылган. Шуңа күрә безнең аудиторияны кулашлау һәм кешедә һәр яктан сәмә булырга тиеш, аның рухы да сәмә булырга тиеш, организмда, акылы да сәмә булырга тиеш. Без инде интернет селтәрен кулланып, интернет технологиялар кулланып, кешенең шушы аспектларына игътибар бирергә тырышабыз. Сезнең проектларыгыз бик күп, менә берсе башлана, икенчесе тәмамлана, чиратта хәзер кайсысы? Безнең әдәби марафон проекты тәмамланды. Безнең ул квартал саен бара. Һәм инде безнең 1 июльдә балалар өчен әдәби марафон башланып китәчәк, яшьләр өчен. Балалар әдәбиятына игътибарны күп бирәчәкбез. 11 августта безнең Апас районында әдәби сабантуе көтелә. Һәм әдәби сабантуе алдыннан әдәби көрәшнең онлайн туры булачак. Һәм инде офлайн турында иң батырлары әдәби көрәштә Апас районында алар үзләренең көчләрен сынаячаклар. Әле ул вакыт җиткәндә тагын бер очрашып сөйләшербез дип үмитләнеп калыйк. Сезгә уңышлар, исән сау башкарырга язсын. Амин, рәхмәт. Тагын очрашырга язсын. Бакча җиләген ни өчен Виктория дип атаганнарын беләсезме? Виктория җиңү дигәнне белдерә. Россия территориясендә беренче тапкыр үстерелгән бакча җиләге сортының атамасы шундый булган. Бу сүз шул кадәр киң кулланыш алган, хәзер башка сорт җиләкләрне дә Виктория дип йөртәләр икән. Безнең киләсе видеоязмабызның геройлары да нәкъ менә шушы җиләкне үстерә. Нурсана һәм Тәүхид Миңнекәевләр республикада данлыклы җиләк-җимеш совхозы Масловка авылында 1992 елдан бирле яши. Нәкъ шул вакыттан бакча җиләге үстерә башлыйлар. Ашар өчен генә дип башланган эш бер көнне керем чыганагына әйләнеп куя. 3-нче ел 100 меңлек саттык, аның 2нче елында 60 меңлек саттык. Узган еллар бик килешеп бетмәде, 30 меңлек кенә сатылды. Аның өстенә бит балаларыбыз бар, оныкларыбыз бар, аларга бирәбез шулай. Ашарга шулай яшәп ятабыз. Нилектән кызыгып киттегез җиләк үстерергә? Монда бөтен кеше үстерә бит инде аны җиләкне. Шуңа күрә без дә үстереп, үттегене балаларга, ниләргә ашар өчен дип утырткан инде менә. Шундан соң китте, әкренеп. Җиләк вакыты бер генә була. Миңнекәевләр бүген бакчада кайнаша, яңа уңыш җыялар. Әмма Нурсана апа бакча җиләге өчен быелгы җәй бик үк кулай түгел ди. Алар уңышны арттыра торган химикатлар кулланмый. Булган уңышның барысы да тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Менә мыекларны өзәргә кирәк. Һәрвакыт аларны өзеп тормасаң, җиләкләр авыр пешә. Аларга пешәргә кыба чаулыйлар инде алар. Мыек үсәргә бит пешә китә җиләк нигә. Менә алар бит үсеп торалар һәрвакыт. Алар бик тиз үсә. Аны нәкъ менә хәзер үзәргә кирәкме? Хәзер алар чыга башлауга башлыйсың инде, алар гел чыгып үсеп торалар алар. Бик күп үсәләр. Миңнекәевләрнең бакчалары зур, анда ни генә үстермиләр. Иртә таңнан бакчада әвәрә киләләр. Шуңа күрә биредә бер шүп үләне дә очратам димә. Вак суган инде чернушка дип атала инде. Без менә бу яз көне утыртырга симәне әзерлибез моның белән. Менә монсы ашарга суган була инде, ире суган була. Монсы яз көне утыртыр өчен вак суган була. Менә бу ике түтәле. Миңнекәевләр 53 ел бергә гомер итәләр. 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Бүген җиләктән дә кадерле, балдан татлы оныклары да үзләре янында бакчада. Сабырлыклар булгандыр инде. Сабыр булырга тырышабыз. Бер-беребезнең сүзеннән чыкмадык инде, бер булган ибезне бергә уртага салып сөйләштек, киңәштек. Киңәшеп эшләдек эшне. Айрым-айрым гына үзебезнең план белән генә тотынмадык бер эшкә дигән. Шулай яшәгән бездер инде. Безнең барырга бүтән урыныбыз да булмагандыр. Чыгып китәргә китеп барам дип әйтергә бер барган шулай торгадыр. Балаларым да шулай торалар. Бер кичкә дә киткәнем булмады менә минем. Бергә кайтабыз, бүтән эшне булышырга тырышабыз. Аныкларны да кайтабыз, бергә тату яшибез. Без үзебезнең хәзер гаиләләребез бик зурайды. Бергә эшләрен дә эшлибез, ялын да бергә күңелле итеп ял итәбез. Бәйрәмнәрдә, ял көннәрендә балалары, оныклары төп йортка җыела, өстәлләре сый белән тула. Миңнекәевләр җиләктән хәтта кышында üzülми. Җиләктән инде сатабыз, үзебезгә әзерлибез. Кыш яшарга кирәк бит балаларга бирәбез. Менә шулай итеп морозильникка тизеп, әйтеп, чистартып, жуып, песок белән менә шулай савытларга тутырып, менә шулай итеп куябыз.
Кайнатмасында ясыйсыз инде. Кайнатмасында ясыйбыз. Мин күбрәк ясыйм песок тиеп песок белән вареньесен, теге силикон вареньесен алып бик кызыгып китмим. Шулай куяб. Алма теләсәң агачыннан күз алма дигән халык. Җимешле бакчаның моллык, матурлык, бәрәкәт сире тынгысыз һәм дәвамлы хезмәттә. Миннекәевләр моны үз тәҗрибәләрендә инде күп тапкырлар сынаган. Саба районының Мингәр авылында уза торган сабан туйларын күпләр белә. Бу бәйрәм күптән инде авыл кысаларыннан гына чыгып, республиканың иң зур сабан туйы булып санала. Нинди генә ярышлар үткәрелми, нинди генә тамашалар күрсәтелми анда. Әлеге авылның табигате дә бик матур. Күп кенә язучыларны, шагыйрьләрне яңа иҗат әсәрләренә илһамландыра. Күп кенә төбәкләрдә шулай үзләренең иҗади якташларын чакырып ял иттерә торган матур традициягә нигез салынды. Әлбәттә, бу рәссамнар өчен дә, музыкантлар, артистлар өчен дә бик зур мәртәбә, яңа көч туплау, яңа иҗат үрләре дигән сүз. Мингәр Тауэр шәһәр читендәге комплекс, табигать белән берләшү территориясе, урман, елга һәм чишмәләр булган җир, һава, үләннәр һәм агачлар исләре белән мөлдерәмә. Бердән-бер тавыш, кошлар сайравы һәм чишмәләрнең челтерәве. Чөнки 30 чакрым әйләнәсендә бернинди сәнәгать һәм җитештерү объектлары юк. Бу сихерле җирдә кыш көне рәссамнарга ял оештырыла. Быел шагыйрьләрне һәм язучыларны җыйганнар. Бу иҗат кешеләренә көч һәм илһам бирә. Бу чараның төп оештыручысы Җәүдәт Мидхәт улы Минна Әхмәтов. Bütün язучылар өчен язарга табигатьнең бөтен матурлыгы монда ясалган. Бу минем 20-25 еллык хезмәт. Шуңа күрә минем аларга күрсәтәсем килде. Аларны беренче генә тапкыр түгел, тагын чакырачакмын әле. Художниклар килеп бик матур итеп рәсемнәр ясап киттеләр. Менә һәр язучылар да шушында килеп бераз күргәннән соң мин бишә әзрәк авыл халкына, табигатькә фикер үзгәрер дип. Хәзер менә мин килгәч монда шаккаттым. Бу мөгъҗиза, әлбәттә мөгъҗиза. Безнең татарларның шундый улы булуы ул әлбәттә горурлык. Ул миңа искә. Безгә хәбәр килеп төште. Җәүдәт Минәхмәтов Татарстанның атаклы эшкуары, эшмәкәре, аны ишетмәгән кеше юктыр инде. Татарстанда гына түгел, бүген Рәсәйдә дә аны беләләр. Менә язучыларны үзенең шушы Мингәрдәге туган авылындагы ял итү, дәвалану комплексына чакыра. Аннарса инде килүнең максаты шушы хозурлыкларга карап нәрсә булса да әсәр туар дип. Әлбәттә ул туачак. Мәсәлән, безнең шагыйрьләр инде күбесе шигырьләр язды шушы табигатькә хозурланып. Без инде прозаик драматург буларак уйлап йөрибез, геройлар эзләп үзебезгә. Алар ял гына итмәделәр. Аларны без күп эш эшләттек дияргә дә була. Мәктәпләргә бардык. Радио, телевидениедә төштек, саба дулгыннары да. Алар инде мастер-класслар да балалар белән үткәрделәр. Ял итмәделәр инде, эшләделәр. Менә бүген минем бу тирәдә йөрүем 88 чакрым йөрдем мин бүген. Менә шу вакытында инде. Һәм бу Мингәрнең бөтен тирә-якларын, бөтен тауларын, бөтен суларын, бөтен сумаларын мин әйләнеп чыктым. Һәм менә күрәсез, монда ял итү өчен, безгә генә түгел, килгән кешегә ял итү өчен бөтен шартлар тудырылган. Аккал факының табылган чагы, туганнарының сагынган чагы. Ничек бу җырны мин җырладым, чөнки менә бүгенге безнең сабылышы кичәсе була. Шушы җыр белән без менә шушы кичәне ачып җибәргә уйлыйбыз. Рәхмәт барыгызга да. Мәскәүдә татар әдәбияты классигы Әмирхан Еники прозасы мотивлары буенча төшерелгән 823 километр фильмның премьерасы булды. Бу хакта Татарстанның Россиядагы вәкаләтле вәкиллегенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Кинокартина язучының матурлык, кем җырлады һәм бер генә сәгатькә хикәяләренә нигезләнгән. Сюжетта үзенең тиздән үләчәген туйган язучы турында бәян ителә. Шактый кызыклы сюжет. Инде милләттәшләребезнең тормышында тагын ниндирәк үзгәрешләр, яңалыклар бар? Булар хакында гадәттәгечә Дәрья сәхифәсеннән белерсез. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез.
Астана шәһәренең татар-башкорт мәктәбе үзенең 25 еллыгын билгеләп үтте. Котлау сүзләре белән Казахстан татар-башкорт конгрессы рәисе, шулай ук Татарстан Республикасының Казахстандагы тулы вәкаләтле вәкиле чыгыш ясады. Укытучыларга Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының рәхмәт хатлары тапшырганнар. Бәйрәм кичәсе укучылар башкаруында матур җыр биюләр белән үрелеп барды. Тулырак киләсе сюжетта. Biz хәләпчәрдән сүзләр ясыйбыз, шуннан соң җырлап укый башлыйбыз. Астана шәһәре мәгарифе тарихында күренекле урын алып торган һәм 1997 елда ачылган Туган тел татар-башкорт этнолингвистик берләшмәсе элек-электән иң актив татар яшьләрен үзенә туплап, аларны чын милләт җанлы зыялы шәхесләр итеп тәрбияләүе белән аерылып тора. Аның нигезләүчесе җирле татар үзәге активисты Саяпова Зөһрә Алиудин кызы. Бәйрәмдә ул мәктәпнең хәзерге укытучыларына халкыбызның туган телен һәм мәдәниятен саклау буенча ул башлаган эшләрен дәвам иткәннәре өчен үз рәхмәтләрен белдерде. 25 ел элек туган телне саклап калу идеясы тулды. Мин укытучы буларак балалардан башларга уйладым. Хәзерге вакытта Birinci укучыларның балалары Якшәмбе мәктәбенә йөри. Рәхмәт белдерәсе килә укучыларның ата-аналарына дөрес тәрбия биргәннәре өчен. Якшәмбе мәктәбенең укучыларына, укучыларның ата-аналарына нык сәламәтлек һәм уңышлар телим. Тантана сәламләү сүзләре белән дәвам итте. Үз чиратында Татарстанның Казахстандагы тулы вәкаләтле вәкиле Денис Валиев балаларга милли мәдәниятне үзләштерергә, туган телне, традицияләрне, үз халкының тарихын өйрәнергә, халык иҗаты белән шөгыльләнергә һәм аерым рухи ахлакый атмосфера булдыруда этнолингвистик берләшмәнең зур ролен билгеләп үтте. Аллага шөкер, тик ылык кешеләребез генә түгел, яшь укучыларыбыз да ял көннәрендә bu мәктәпкә яратып баралар, туган телләрен яратып өйрәнәләр. Бу гадәттә Казахстан башкалабыз Астана, бөтен Казахстанга да, башка илләргә дә бик матур үрнәктер. Шара кысаларында бәйрәмнең бизәге булып, татар рәссамы Руслан Ибрахимовның күчмә күргәзмәсе ачылышы узды. Бүген ул барлык төрки халыкларга багышланган яңа проектының беренче нәтиҗәләрен тәкъдим итте. Татар язучы Нурихан Фатахның сызгыра торган «Уклар» дигән романы бар. Шул роман миңа бик ошады. Мин иллюстрациялар ясый башладым. Һәм әкренләп ул шундый алар күпәйдылар һәм шундый фикер килде. Күчмә күргәзмә ясарга. Күчмә халык һәм мин дә күчмә рәссам буларга уйладым. Татар-башкорт этнолингвистик берләшмәсенең 25 еллык юбилеен бәйрәм итү бик күңелле һәм игелекле узды. Хәзер балаларны җәйге каникуллар көтә, аннары көз башында алар яраткан укытучыларына кабат киләчәк. Язгы моңнар ел сайын Ульяновск өлкәсенең Чынлы районында әнә шундый исемле халык иҗаты фестиваль конкурсы үтә. Быел ул Яңа Тимерчан авылында уза һәм 17нче тапкыр оештырыла. Бәйгегә Ульяновск өлкәсеннән Татарстан һәм Чуашстан районнарыннан 200-дан артык үзешчән сәнгать остасы һәм коллективлар килгән иде. Иҗади бәйгенең кайбер мизгелләре хакында Рамис Сафин репортажы. Бәйрәмнең идея авторы һәм төп оештыручысы Чынлы район татар автономиясе рәисе Тәлгат Идиятулов моннан 17 ел элек уйнап кына башлаган эшебез шулай зур кылач алыр дип уйламаганда идек ди. Хәзер конкурсыбызга киләләр, Татарстаннан киләләр, Чувашиядән киләләр, Ульяновск өлкәсеннән киләләр,
başka ülkelerdekiler. Ülkenin Çınlı rayonunda başlıca şuvaşlar, Ruslar hem Tatarlar yaşayır. Şuna göre de rayon başlığı Gennadiy Mulyanov her milletinin de ruhi ihtiyaçlarını kanaatlendirge tırışabız deydi. Rayonda işlevçi uzişen sanat kolektiflerine milli giyimler tiktiruge de katlık yok. У нас абсолютно все коллективы в районе одеты. Сегодня на мероприятии вы можете это прочувствовать и понять. Коллективы у нас участвуют во всех конкурсах, в творческих и, кроме того, в профессиональных конкурсах. Мы ежегодно получаем гранты как лучшие учреждения культуры, как лучшие работники культуры. Bugünkü beyramның nigizlemesi boyunca onda türlü janrda çıkış yasarga mümkün. Katnaşuşçuların yaşı da çeklenmegen. Tataristanның Çöpereli rayonu Eski Kekirli ağılda tuğup üsken. Gümürü boyu Şınlı rayonunda yaşavuşu 73 yaşlık Serina Paşakurova benim 4-5 yaştan beri sahneden düşkenim yok idi dedi. Jırlıydım, bütün tişlerdim. 1-2 yıl tamamladım okulda balalar karşısında vstupat ettim. Şiirler söyledim, jırladım, münacetler ettim. Tataristanның Koybiş rayonundan kelgen Koybiş kızları ansambline de layıklı yoldağı xotin kızlar yeri. Onlarning çıkışın yoqtaşları gına tügül, ilimizin başka tübeklerinde yaşauvchilar da jıla kabul eti. Uzgan şeyde mine biz indi Abxaziya Respublikasında konkursda laureat ismi alıp qaytdıq. Şuna görə bizning uzgan yolumuzda izlerimiz var. Bu yılғы icadi beygide bik көп balalarının qatnaşığı uyuşturucularının tağın bir otuşluyağı. Türlü rayonlardan kelgen malaylar hem kızlar jırda, biyude, nefisü silevdegine tügül, türlü oyun kurallarında oynauda da öz səlatlərini görsətdi. Şınlı rayonu Oqalfaq uyuşması kızları yıl davamında türlüden türlü çaralar uzduralar. Maxsus operatsiyada qatnaşuvchiların oilalari bilan tig'iz ilimtada turalar. Olarga yordam uyushtiralar. Uzgan yıllar asıl kızlar degan ansamblda uyushtirganlar. Rayon kulmaklar tiktirgan. Şunun hatli şartlanışıp yeriybiz indi biz ul gruppaga. Bütün uylarыбыз, kaygılarыбыз uza bizning mena şul gruppada. Her bir çit yürükkenne biz saat 5'te jıylabız. Ulyan silkəsinin en yirak, en rayonundağı Oqalfaq uyuşması qarşında da 3 yıllık dostluk degan kolektiv uyuşkan. Biz elde bizning kollektivimiz var. Oqalfaq, biz anda spektakller koyabız. Yeriybiz spektakller ve inzada da koyduk küp spektakl. 4 saatdan artıq barğan beygide qatnaşuvchilar türlü nominatsiyada jеңүүчү diplomlarını hem büleklerge layık oldu. Konkursun Grand Prix'i Koybiş kızlar ansambline verildi. Бүгінгі жеткірәсі мәліматлары мына шулар иде. Исән емин болығыз. Соңғы вакытта тропик гүлләр шактый күбәйде. Аларның нинди генә төрләре юк, ләкин бер нәрсә бәхәссез, аларның барысына да мәхәббәт, ярату һәм тәрбия кирәк. Гөлләр йортны бизәп кенә калмый, шифа да бирә. Бу факт галимнәр тарафыннан исбатланган. Гөлләр бүлмәне кислород белән тутыра, мебель, пластмасс булып чыгарган агылы матдәләрне юта, салкын тию һәм депрессияны дәвалый икән. Гөлләр тиешле шартларда үссен дисәгез, кайбер нечкәлекләрне белү кирәк. Антуриум үзенең кызыл чәчәкләре белән әлеге гөл һәркемнең игътибарын җәлеп итә. Шундый матур булгангадырмы, әлеге гөл үзенә карата аерым тәрбиядә таләп итә. Беренчедән, һава. Антуриум җылыны ярата. Һава температурасы 20 градус булса, иң яхшысы шул. Һава температурасы кисәк үзгәргәнне әлеге гөл авыр кичерә. Үтәле җилне дә антуриум яратмый. Кышкы чорда, әгәр булдыра алсагыз, тәрәзә төбендә аңа җылы урын әзерләсәгез яхшы. Ә менә җәен шартлар турында артык кайгыртасы юк. Антуриум тәрәзә төбендә үзен бик яхшы хис итәчәк. Икенчедән, бу гөлне кояш нурлары туры төшүдән сакларга кирәк. Күләгәле урын аңа үсү өчен иң туры килә торганнардан санала. Су сибуга килгәндә дә игътибарлы булырга кирәк. Гөлнең туфрагы кипмәскә тиеш. Су бүлмә температурасыннан берничә градуска җылырак булса яхшы. Моннан тыш, гөлнең яфракларыннан тузанны һәр вакыт сөртеп торырга киңәш ителә. Күчереп утырткан вакытта гөл савытына дренаж салырга онытмагыз.
Кагыйдәләр күп кебек, ләкин алар гади. Шуларны үтәсәгез, гөлне яратып үстерсәгез, ул сезне искиткеч матурлыгы белән сөендерер. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Кунакханә сәхифәсенә рәхим итегез. Һәр шәршәмбе сайын без сезнең белән Татарстан матбугатына күзәтү ясыйбыз. Һәм бүген студиябызда кунакта абруйлы Олпат журналларының берсе Казан утлары журналыннан кунак бар. Шигърият бүлеге мөхәррире Фәнир Гыйләҗев. Хәерле итә, Фәнир, исәнмесез? Ассаламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләр. Фәнир, менә җәй айларына аяк бастык. Менә җәй айларында ниндирәк планнар, эш буенча, ял буенча ничегрәк үтә? Менә күңел булганча ялда итәсе килә җәй көне, әкренләп менә отпускаларга чыга башладык. Һәм бер очтан Казан утлары журналында матур гына чыгарып тапшырып киләбез без инде. Гадәттәгечә күпмедер дәрәҗәдә журнал булгач алданрак та барырга тырышабыз. Инде күпчелек авторлар берничә ай алдан әзерләнеп куелып барыла дигәндәй. Менә әле алдыгызда июнь саны, инде июль санын салып әзерләп бетереп киләбез. Август саны параллель эшләнелеп ята. Июль айында Алла теләсә менә безнең халык шагыйрьләреннән Зиннур Мансуров шигырьләрен күрә алырсыз. Әле август саннарында үзе дә Казан утлары журналының Узак еллар баш мөхәррире булып торган Равил Фәйзуллин шигырьләрен күрә алырсыз, шулай ук халык шагыйре. Июнь санында инде менә Фирүзә апа Җамалетдинова үзе шигърият бүлегендә эшләп киткән иде заманында. Әле күптән түгел генә дип әйтик, мин әлеге бүлеккә күчкәнче. Шулай ук бик озак вакытлар инде күз алдыбыздан югалыбрак торган Гөлназ Гарипова дигән шагыйрәбез. Ул бүген Гөлназ Гарипова Дениз булып йөри һәм Төркиядә яши. Инде шактый гына еллар югалып торса да, иҗаты сүнмәгән, сүрелмәгән, иҗатын дәвам иткән. Ниһаять менә кулыбызга шигырьләре килеп кергән, бик шатланып аның шигырьләрен бастырдык. Актанышта яшәп иҗатчы Фәнәвиз Дәүләтбаев безнең инде берничә ел көтеп ятты дисәк була шигырьләрен, шигырьләр шактый күп җыелып киләләр. Авторларыбыз төрле сәбәпләр белән барсында тиз генә биреп тә бетереп булмый журналга 3, 4, 5 автор бирелә инде ул күп дигәндә шагыйрьләрдән генә. Сезнең һәр сон шигырьдән башлана булып чыгаймы? Соңгы һәр вакытта ук түгел инде ул. Сирәк кенә була, ниндидер романнардан, проза әсәрләреннән дә башлап киткән очраклар, ләкин нигездә барыбер шигърият белән башлыйбыз. Ул инде һәр иҗат юнәлешендә барыбер төбендә шигырь ята дип исәплим мин үзем. Ул прозада хәтта укып карасак, шигырь теле беләнрәк язылган яки шагыйрьләр язган проза ничектер үзенә күбрәк җәлеп итә шикелле. Инде шигырь белән ачу мәсьәләсендә әле бу күпмедер яңарак стиль дип әйтергә була инде. Буның элегрәк эшләнгәне бар, башка журналларда да булганы бар инде. Менә шулай үзебезнең илгәрләребездән яки бүгенге көнгә, көн кадагына атап язылган шигырьләрне шулай да билгеләп куя башладык әле. Июнь аенда ул менә безнең мәрхүм шагыйрьләребезнең берсе Фәннур Сафинның лирик шагыйрь инде ул көчле. Фәннур Сафинның юбилей елы быел. Аның июнь җиле дигән. Әйдәгез шуннан бер-ике шул шигырен укып китик әле. Әйдәгез әле. Кырда туган хуш исләрне беркеп шигъри фикергә июнь җиле киләчәктән хәбәрләр китерә. Ул җилләрдә очар кошның канат җиңеллекләре, үркетелгән сак буланның аяк җитезлекләре, ул җилләрдә нурга чумган таң чыклары сафлыгы, якын кешең барын тоеп, өзгәләнү шатлыгы, сулыш кебек сизелми дә, килеп кереп шигырьгә июнь җиле киләчәктән хатирәләр китерә. Менә шулай бүгенге көн турында язылган шигырь. Шигырьгә шулай кирип китеп, әле шигырь белән генә шикләнмәссез. Безнең укучыларыбыз прозаны да бик яратып, теләп укырлар, публицистиканы да. Безнең журналда инде нигездә барыбер шигърият һәм проза өстенлек ала. Һәр санда дип әйтеп булмыйдыр инде бәлки, ләкин барыбер дә бик көтеп алган һәм тәмләп укый торган сәхифәләрнең берсе әдәби тәнкыйть. Менә бу сан шунысы белән дә аерылып тора. Монда менә әдәби тәнкыйть бирелде. Ул да булса Венера Макарова дигән авторның
Илгиз Зәйниевнең берничә әсәре турында, аның драма әсәрләренә ясалган бик кызыклы һәм тәфсилле анализлары, фикерләре. Менә монда «Өйләнәм тат» дигән спектакльгә һәм «Мәдинә» дигән әсәренә аның язылган инде бу юлы. Ул «Өйләнәм тат» дигән спектакльне мин үзем дә караган идем. Анда күпмедер бөтен ниләрнең, дип әйтик, язучыларның, күп кенә язучыларның һәм күп кенә журналистларның образлары, прототиплары сурәтләнелгән һәм гомумән журналистика турында кызыклы, анда журналистика өлкәсендә эшләүче кешеләр үзләрен күрә алырлар дип уйлыйм мин, шуны барып карасалар. Дастаннар елына багышланганда аерым өлеш бар име? Быел Дастаннар елы буларак менә шундый дастаннар хакында да сәхифә ачып җибәрдек. Инде анда да кызыклы гына дастаннарга багышланган төрле фактлар, төрле дастаннар турындагы мәгълүматлар күңел кызыклы итеп бирелеп барыла. Бу минем үзем өчен дә бик үзенчәлекле кызык сәхифә, чөнки белеп бетермәгән әйберләр күп әле үзебез өчен. Фәнил, безгә кунакка килгәнсез икән, әлбәттә сезнең шигырьне укымыйча җибәрә алмыйм инде мин сезне, шуңа күрә берәр шигырегезне укымассыз икән. Әйдәгез үземнекен карыйк әле. Менә шигырьләр турында һәм шагыйрьләр турында укыгач, үзем дә шагыйрьләргә багышланган бер шигырь укып китәсе килә. Әйдәгез. Караңгыдан аваз сала шагыйрь, дөньялыкка шигъри сүз оча, ахәңеннән мең хис кайный җанда, я яктылык иңә мең кочак. Кочак-кочак җылы өләшә ул, иремәсме дип күңелләр, калбы тулы бәйләм-бәйләм гөлләр, калбы тулы утлы күмерләр. Вулкан да ул, шаулы гөл бакча да, ургып, кайнап чыга хисләре. Жан кыллары белән тоеп яши, кай тарафтан җилләр искәнне. Тоеп яши җиһан, гамын, зарын, хаятның мең кылын сиземләп, һәр җөмләсе хисси чәчкә тажы. Һәр шигыре милли бер гөләп, китаплары күңел гөл бакчасы, уй хисләре шытар бүреләр, дөньялыкта үз дөньясын төзеп, ул хыялда йөзгән бер җүләр. Яндашларын барлап исәрләнә, шигъри утта янып мең шаша, һәм өр-яңа ысул алым эзләп үз урынын даулый фалаша. Афәрин Фәнил, бик зур рәхмәт сезгә дә киләчәктә уңышлар теләп, иҗади уңышлар теләп, без сезнең белән саубуллашабыз. Тагын шулай очрашулар насыйп булсын иде. Инде нәрсә әйтәм, менә безнең менә шушы шагыйрьләр дә менә әлеге шигырьдә язылганча һәрберсе диярлек үзенең юлын эзли, үзен шул шигърияттә юнәлешен табып, укучысына үз фикерен ирештерергә тырыша. Әйткәнемчә, шигырь белән генә шикләнмәгез, бездә бик кызыклы проза әсәрләре дә языла. Менә бу санда безнең Нәбирә Пагыймалтдинова, шулай ук Рәис Сафин кебек. Әлбәттә, моны алып укырга кирәк, Фәнилә. Әйдәгез, менә бу матбугаттан без китапларга да күчик. Безнең хәбәрчебез күптән түгел генә китапханәгә барып, яшьләрдән белешеп кайтты. Ниндирәк китаплар укыйлар икән? Әйдәгез, карап китик әле. Китапханә заллары зур, иркен, якты. Йомшак җиһазларда утырып, яраткан китабыңны гына укы, шуннан ләззәт ал. Монда студентлар дәрес хәзерли, курс эшләрен яза, ә кемдер бала чагасына китап ала. Кызыма 2 ярым яшь, аңа китаплар алдым. Ниндирәк китаплар укырга яратасыз үзегез? Үзебез приключения турында инде татарча. Маҗаралар турында, хайваннар турында, шундый төрле-төрле. Ә шәхсән үзегез нинди китаплар яратасыз? Үзем психология турында китаплар, воспитание, балаларның воспитание турында. Медицинские, возможно, либо на английском языке какие. Медицина буенча һәм инглиз телендә китаплар укыйм. Всего приходим сюда читать именно по медицинской тематике. Күбрәк медицинага багышланган хезмәтләр укырга киләбез. Стоматология белән бәйле, әйтик, хирург стоматологиясе буенча белем алырга киләбез. Ә булай Голодные игры трилогиясын яратам. Детективларда ошыйм, җинаят һәм җәза китабын яратам. Булачак стоматолог булды әле бу кызлар. Киттек, тагын сорашып карыйк.
Река Элис Мур, бестселлер. Элис Мурның «Ал елга» китабын укыйм хәзерге вакытта. Кызыклы. Бу бестселлер. Гомумән куркыныч сюжетлар яратам, триллерлар. Страшные истории Элвин Шварц. Нинди китаплар яратасыз гомумән? Мин роман, триллер, фэнтези яратам. Иң яраткан китабыгыз бармы? Иң яратып укыган китабыгыз? Мин китап яратам «Божественная комедия» Данте Алигьери. Про ужасов, Клайн, церемонии. Мин яратам детективлар. Триллерлар. Иң яраткан китабыгызны әйтә аласызмы? Минем яраткан китап «Сорвать маску» Синди Шелдон. Научно-популярные, особенно связанные с... Уку белән бәйле китаплар укыйм гадәттә. Фәнни популяр китаплар. Мин химик университетта укыйм. Бу китапханәдә бик күп китаплар бар. Конспектлар язарга бик уңайлы. Биредә видео дәресләр дә күп. Ә үзем классик әсәрләр укырга яратам. Пушкин, Есенин иҗаты ошый. Нәтиҗәләр ясалды. Хәзерге яшьләр күбрәк детектив, фантастика жанрындагы әсәрләр укырга яраталар икән. Икенче урында классик язучылары әсәрләре. Классика шуңа күрә классикада инде ул. Төрле чор кешесенә актуаль булган темалар күтәрелә. Һәм өченче урында психология буенча китаплар. Алар да хәзерге заман укучыларының игътибарын җәлеп итә, тормышка дөрес караш тәрбияли. Нәрсә генә укысак та укуны ташламыйк дуслар. Укыганда кеше фикерли, фантазиясын арттыра. Киттем, үземә дә бер китап сайлап алыйм әле. Бакча сезоны гырли, бакчадан кіріп булмый, чөнки анда эш бик күп. Бакчачылар өчен бераз гына киңәш тә биреп китик. Һәм студиябызга шул уңайдан кунак чакырдык. Редакциябезнең якын дусты, бакчачы Рифкат абый Гыймалтдинов белән сөйләшәбез. Хәерле көн, Рифкат абый, исәнмесез? Рифкат абый, менә әйткәнебезчә, бакчада эшнең бетәсе юк. Менә хәзерге вакытта июнь айларында нәрсәләр белән шөгыльләнергә кирәк, нәрсәләр ниндирәк киңәшләр бирер идегез? Быел җәй бик иртә килде, бик кызу көннәр, үзегез беләсез. Алабуталлар, төрле үсемлекләр бик каты үсәләр. Аларны әгәр дә вакытында алмасаң, алар яшелчәләрне үстермәй, аларның кичен ала. Шуңа күрә бакчада бик күп эш, иртән торып кичкә кадәр әгәр дә аларны теләсәң инде чиста, әйбәт үстергә. Менә җиләкләргә килсәк, җиләкне ничек тукландыралар хәзерге вакытта менә бу бакча җиләген Викторияны? Ничек карарга кирәк? Иң беренче кирәк яз башланды икән инде. Былтыргы яфракларны алырга кирәк, потому что анда төрле аларны чистартырга кирәк. Иң аннары ашлама бирә кирәк. Иң беренче азот ашламасы. Азот ашламасы ул нигәнне җилекләрне үстерергә бик файда бирә. Аннары инде гел карап шүлләрне утарга кирәк, су күбәйтеп сибергә кирәк. Менә илгәрә башлаган чакта инде уже фосфор уда ашламасы бирергә кирәк. Фосфор ашламасы бик күп кыш тизәгендә. Аларны кыш тизәген тоже дөрес кулланырга кирәк. Әгәр нитсәң, дөрес кулланмасаң, ул яндырырга может. 20 литр суга 1 литр кыш тизәге белән әшетергә һәм аларга бирергә кирәк. Менә мин шунда әйтмәкче булам, значит, ашламаларны бирерләреннән чиста су сибергә кирәк башта. Чтобы яндырмас өчен. Аннары ашламалар шушы кыш тизәге ашламасы белән тукландырга була. Ул менә хәзерге этапта менә җиләк өрелгән бит инде, хәзер ярыймы? Ярый, хәзер шунда әйтмәкче булам, яңгырлар әгәр дә булса инде,
әзерләргә кирәк салам, потому что җилекләр авырга җиргә тия и эшәргә может. Әгәр дә асына саламнар җәйсең инде, ул эшәрмәячәк. Шул ук дәвам итәргә кирәк. Һәр вакыт суны бирергә кирәк. Салкын су, именно салкын су кирәкми, җылы су кирәк. Җылы су салкыннан может авырырга может. Шуның өчен бочкаларда су тутырасың да, аны җылытасың, кемнәр яхшы тора һәм аларга сибесең. Иртәнге якта су сибергә ярамый диләр, бу дөресме? Кичке якта сибергәме? Значит, булай. Әгәр дә көн болытлы булса, ул вакытта иртән, әгәр дә көн кызу булса, кичен. Бу җиләкләр сезнең бакчада үскән җиләкләрендәме? Бу минем үземнең үстергән җиләкләр инде. 30 майда өлгерде дидегезме җиләкләр? 30 майда. Быел мен эксперимент ясадым. Минем 6 түтәл Виктория, 2 түтәлдән ясадым аңа парник. Настоящий парник. Ул парник урамдагы җилеккә караганда монда 2 атнага алдан өлгерде. Тәме бар шул, потому что ул менен ишеген ачып куян, яннары, потому что үзегез беләсез, иртән бит бар салкын. Шуңа күрә тиз өлгерәчәк инде. Помидорларның эше нинди этапта дип сорыйсы килә? Хәзер нәрсә эшләргә кирәк алар белән? Хәзер кешеләр менә барсы да инде утырттылар, утыртып бетерделәр помидорларны. Алар инде үсә башладылар. Инде чәчәк бирә башлады кайберләре. Чәчәк уже кайберләре помидорларга барлыкка килде. Иң беренче аларга җылы кирәк. Хыяр, сквознякны яратмый. Помидор сквозняктан курыкмый и җылы да күп булса да курыкмый. Шуңа күрә алар үскәндә пасынкыдылар инде чыгара башлыйлар. И ул үскәндә помидорны 2 ботакны калдыра кирәк. Тогда шул вакытта уңыш бик яхшы була. Калган пасынкаларны көн сайын алар момент бер көн эчендә чыга башлыйлар. Аларны бетергә кирәк. Именно 5-7 сантиметр булган чакта. Бу хәзерге вакытта әмнә беразна помидорланган гач помидорлар карала башлый. Нәкъ ул афеттән дә бик интегә менә шул вакытта нәрсә эшләргә, нәрсә киңәш итәргә? Алар мин шуны әйтәм, карала башлый только кескене. Погодалар үзегез беләсез, һава торышлары көндә җылы була, иртән кичен салкын. Шул вакытта төрле авырулар килә. Фитоф хлоры дигән үзегез беләсез, инде каралы, помидорлар каралы уже. Ул хәзерге вакытта югалар. Только кескенлегенә сакланырга када помидорлар була башлый, уже кызара башлый. Шул вакытта алар авырый башлый. Иң сәбәбе авыруларның сәбәбе каралы, менә именно погода резко арта, например, иртен көндез, например, 30 градус или 25, иртен кичен уже 10 градус. Ул анда ярамый. Шул вакытта уже авыру башлар. Аннары бер дару бар инде, бик яхшы, фитоспарин дигән дару. Аның белән септергә. Ну, бу даруны септергә кирәк помидорлар булганча. Әгәр дә помидорлар булганда ярамый, уже алар зыян китергән мөш кешегә. Рифкат абый, шактый гына кызыклы мәгълүматлар алдык. Менә үзегез бакчада эшләп арганнан соң берәр төрле күнегү эшлисезме, әллә шул киреп йокларга гына хәл каламы? Ничек итәсез? Мин һәр вакытта 6-нчы яртада торам. Минем физиологиясы мин 15 минем комплекс упражнения. Мин хәт суббота, воскресенье мин һәр вакыт. Менә аннары ул бик кешегә дәрт бирә, кеше бирә. И аннары китаминде нигә бакчада татанып эшләргә. Аллаһка шөкер, сәламәтлеккә зарланмыйм. Бик зур рәхмәт, алга таба да менә шулай сәламәт булып яшәргә язсын. Сез белән саубуллашабыз, уңышлар. Рәхмәт. Исән саулыгыз менә киләсе сюжетыбыздагы киңәшләр сезнең өчен дә, Рифкат абый, сезнең өчен дә бик файдалы булыр.
Hayırlı günler, hürmetli tamaşaçılar. Бақша шырыгырли. Күбебез хәзер бақшада эшләп йөрибез. Һәм кызганычка каршы кайберләребез шундый фикер йөртә. Әгәр без бақшада, димәк без физик күнегүләр белән шөгыльләнәбез дигән фикер бар. Әмма дә ләкин ул ялгыш фикерләр. Чөнки бақша эшләре ул безнең сәламәтлекне ныгытмый, кызганычка каршы безнең билләр, куллар, аяклар сызлый. Аны булдырмас өчен бақшадан чыгып качырга кирәк түгел. Күрәк һәм кәтмәнне алып, берничә физик күнегү эшләсәгез, сезнең аркагыз, сезнең организмыгыз сезгә рәхмәт әйтәчәк. Минем янымда күрәк кәтмән юк, әмма дә ләкин мин шундый бауны кулланачакмын. Әгәр сезнең янында кәтмән күрәк яисә швабра бар икән, сез шулай дип тотасыз, сулышны аласыз һәм сулышны чыгарасыз. Шулай итеп 10 мәртәбә ясарга кирәк. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Шулай итеп 10 мәртәбә ясарга кирәк. Сезнең билләрегез, кулларыгыз, җилкәләрегез көчле булачак. Икенче күнегү. Аның өчен без уңга борылабыз, сулышны чыгарабыз. Сулышны алабыз, сулышны чыгарабыз. Сулышны алдык һәм сулышны чыгардык. Шулай итеп 10 мәртәбә ясыйбыз. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Өченче күнегү. Шундай хәрәкәт ясыйбыз. 10 мәртәбә сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Кулларыбыз, җилкәләребезнең авыртуын басар өчен шундый күнегү ясыйбыз. Кәтмәнне, көрәкне шулай артка куябыз һәм алга чыгарабыз. Сулышны алабыз һәм сулышны чыгарабыз. Сулышны алдык, сулышны чыгардык һәм шулай 10 мәртәбә ясыйбыз. Шушы күнегүләрне көн сайын эшләгез, сезнең бакча эшләре тагын да сезгә рәхәт китерәчәк. Үзегезне саклагыз һәм физик күнегүләргә вакыт табыгыз. Сәламәт булыгыз. Ел дәвамында берни дә эшләп булмый торган 2 көн бар. Берсе кичә, икенчесе иртәгә. Шулай булгач, иң яхшы көн ул бүген. Ышаныр, яратыр, барыннан да бигрәк яшәр өчен иң яхшы көн бүген. Шуңа күрә бүген бәхетле булыйк. Җиһанда җәй тантана итә, фақат күңелләребез генә тыныч булсын, исәнлектә күршик.